Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ, хөрмәтле милләттәшләр! Инде Аллага шөкер дип әйтәсе килә. Гаетләребез килеп җитте. Ураза гаетләребез мөбарәк булсын. Айдул-фитр мөбарәк. Чыннан да ай дәверендә ураза тоттык, гамәл-гыйбадәт кылдык, Коръән укыдык, бердән булдык. Һәм инде әйтәсе килә, һәрбер мөэмин-мөселман кешесе шушы гает көнне көтә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһу, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Шушы тәкбирләрне әйтеп, әлбәттә инде гает намазына омтыла. Гаетләребездә инде бергәләшеп мәчетләр тула. Әлхәмдүлилләһ дип әйтәсе килә, урамда да халык бик күп җыела. Һәм инде тәкбирләр әйтеп, шушы гаетләребезне уздырырга Аллаһ та насыйп итсен. Һәм инде чыннан да өйдәгеләр инде хатын-кызлар коймак белән, тәмле ризык белән, өстәл белән, әлбәттә, һәрвакыт каршы ала ир кешеләрне. Һәм бүгенге көндә инде әйтәсе килә, Бик фаҗигале һәм инде бик авыр көннәр, чөнки инде шушы балаларны һәм инде укытучыларны югалттык. Аллаһ Раббыбыз алар өчен дә мәчетләрдә һәм инде үзебез белгән догаларны укып, дога кылырга Раббыбыз Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Инде әти-әниләргә Туганнарга Аллаһ Раббыбыз сабырлык, түземлек бирсен. Инде чыннан да киләсе Рамазан шәриф айларыбызны күрергә Раббыбыз Аллаһ бөтенебезгә насыйп вә миясәр кылсын. Һәм инде ай дәверендә уздырган таравих намазларыбызны, укыган Коръән аятьләребезне һәм инде үзебезне ничек кулда тоттык, киләчәктә дә бер бердән булып үзебезне кулдан тотырга һәм инде мөэмин һәм инде мөэминә, мөслим һәм мөслимә икәнлеген онытмыйча, хәерле гамәл кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Әйтәсе килә, менә Рамазан бетүгә, безнең инде Шәүвәл ае, шушы Шәүвәл аенда Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, әгәр дә уразаны, фарыз уразаны, ягъни Рамазан шәриф аены Аллаһ ризалыгы өчен тотып бетерәсез икән, Шәввәл аенда 6 көн янә тотасыз икән, ел дәверендә ураза тоткан савапларын, әҗер-савапларын аласыз икәнлеген Расулебез безгә хәбәр итә. Әгәр дә мөмкинчелек бар икән, шушы Шәввәл аенны да 6 көнне ураза тотарга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, яки инде рәттән, яки инде бүлеп, Әлбәттә, аны тотып була. Шушы изге гамәлләрне башкарып, догада булып яшәргә Раббыбыз Аллаһ бөтенебезгә насыйп вә миясәр кылсын. Инде илләребезгә тынычлык, диннәребезгә, әлбәттә инде, көч-куәт биреп, шушы пандемия вакытларыбыз узып, Аллаһ Раббыбыз инде бөтенебезгә тынычлык, иман байлыклары биреп, бала хәсрәтләре, бала афәтләре күрсәтмичә, итагатьле, рәхмәтле, бәхетле балаларны үстерергә, аларның игелеген күрергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәм инде шушы кайгы-хәсрәтләрне уртаклашып, бердән булып дога кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп вә мияссәр кылсын, иншалла Тәгалә. Һәм инде барчагызны да гаетләр белән, гаетләребез котлы мөбарәк булсын. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.